Devam etip aldагы кытлау сәламен оқып китәм. Бүген үзенең 65 яшьлек юбилейлы туган көнен Ульяновск шәһәрендә гомер сөрүче хөрмәтле милләттәшебез Абдулмянова Румия Хидиятулла кызы каршылый. Матур гомер бәйрәме белән шын күңелдән аны тормыш иптәше Рафик Тагирович, уллары Руслан, Радик, килене Гүзәл, яңа Зимницадан кайын апасы Тәүхидә, яңа Терешкадан Тәнзилә, Новоспасскайдан Рафика, Нагаткиндан Рәис, Рәкибә, барчасы да бала оныклары белән котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. 65 ел элек назлы кояш нурларына һәм гөрләвекләргә төренеп килгән матур яз аенда Бахтиевка авылында безнең якыныбыз дөньяга аваз салган. Язмыш әмере буенча 40 ел элек ул безнең ишле гаиләбезгә килен булып төшеп, энебез, абыебыз Рафик белән бик матур гаиләләрен кордылар. Үзләренең үрнәгендә берсеннән-берсе матуррак балалар үстереп, бүген алар игелеген күреп гомер сөрәләр. Киленебез дип атау да кыен. Румиябыз олы йөрәкле, киң күңелле кеше. Үз бер туганыбыз сыман барчабыз белән дә аралашып яши. Ульяновск шәһәренең үзәк хастаханәсендә лайыклы ялга чыкканчы табиб буларак намуслы хезмәт сөрде. Һәр вакыт тырышлыгы өчен аны яратып хөрмәт иттеләр. Җитәкчеләр рәхмәт хатлары һәм почет грамоталары белән бүләкләделәр. Яраткан хатыным, рөхсәт ит сине бу гүзәл бәйрәмең белән ихластан котларга. Хатын-кызның яшен санамыйлар да, әйтмиләр дә диләр. Минем өчен син гел чәчәк атып торган күркәм роза шикелле 18дә булырсың. Рәхмәт сиңа вакытында пешкән ашым, ару эстем, тыныч йокым һәм бәхетле гомерем өчен. Үз чиратымнан рөхсәт ит бу бәйрәмең көнне ихластан өзелеп яратам дип әйтергә. Әйе, яратам, хөрмәт итеп тә яшим. Минем хатын алтын кеше, бик яратамын аны. Бар да белә, күңеле пак, бик җылы аның җаны. Бүген синең туган көнең. Ниләр телим мин сиңа? Гомерлеккә ярым булдың, бәхетем булып миңа. Телим безгә тигез гомер, мәхәббәттә яшиек, әйтерсең лә кичә генә күрешкәндә яшниек. Сине туган көнең белән котлап, иң изге, якты, матур теләкләребезне юллыйбыз Румия. Көчле рухлы һәм кешелекле, юмарт һәм ярдәмчел, бәхетле һәм сәламәт бул. Уй теләкләрең тиң, туар таңларың тыныч, саулыгың ныклы, гомерең бәхетле булсын. Гел дә шулай аралашып, күрешеп яшәргә насипләр булсын. Тормышыбызга ямь истәп, авырмый, кайгы-хәсрәт күрми, озын гомер итүеңне, гаилә шатлыгы, балаларың, якыннарыңның игелеген күреп яшәргә язсын дип телибез. Ныклы тазалык, озын гомер, ак бәхетләр белән мул тормышта яшә. Якыныбыз, безнең теләк саулык сезгә, артык берни кирәкми. Таза саулык иң зур байлык, барысына эләкми. Шушы килеш булып, озак еллар тату гына яшиек. Бергә кунаклар йөрешеп, бергә эшләр эшлиек. Шул чагында тормыш матур, яшәүләре дә рәхәт. Шын күңелдән туган булып яшәгән өчен рәхмәт. Синдәй кешеләр сирәк ул, моны кабат әйтәбез. Бүген синең юбилейга шатланышып киләбез. Үрнәк алып синдән һәрчак тырыштык без яшәргә. Бик күп нәрсәне өйрәттең дөрес итеп эшләргә. Бер елмайсаң өй яктыра, үпкәләсәң онтасың. Шундый матур шәхес булып безнең янда торасың. Котлы булсын кадерлебез түгәрәк туган көнең, тынычлыкта, иминлектә, уссын алда бар тәнең. Хөрмәтле Румия Хидиятулловна, юбилейгыз котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Кешендә туганым, йортыңа кайгы кермәсен, гөрләп торсын үй түрәк, шауласын чәчкәгеләр, ямьләндереп гомерең. Туганым, йортыңа кайгы кермәсен, гөрләп торсын үй түрәк, шауласын чәчкәгеләр,
тұрсын үй түрең, шаулап өссін шешкегілер, ямләндіріп ғымырың.